Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Зеленая авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5-ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Фәттах Рәшит улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Лилия Рәфатовна, Тольятти шәһәреннән кызы Юлия кияве Ринат, оныгы Мадина, Казан шәһәреннән кызы Ләйсән, кайнанасы Магруй Юсуповна, апасы Хамдия гаиләсе белән, гаилә дуслары Рамилә, Зөлфия, Айсылу, Рамил котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш тәгәрмәче тәгәри, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез Газиз бабакаема 55 яшь тулды. Ул гомере буе үзенең туган көне турында язгы ташкыннар вакытында мин туганмын дип әйтә иде. Әйе, бик матур табигать чорында туган ул. Шуңадыр, үзе дә бик күркәм шәхес булган. Гомере буе авылыннан китмичә, шушында хезмәт итеп, ул барча авылдашларының ихтирамын казанган. Әниебез белән 2 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Инде кызының балаларын күреп, оныгы өчен алда да яшәп киләләр. Яраткан ирем, синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә, җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирәяк чәчәк ата, сандугач килеп кунса. Сандугач булып кердең син язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Якыныбыз, сөекле әткәебез бабакаем, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген юбилее. Хөрмәтлебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Синең туган көнгә тиебез, нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә тием, бер дә картайма әле, кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәрчак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрдә һәрчак яшәү дәрте, мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Фәттах Рәшитович, алдагы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итегез һәм бәхетле яшәгез. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемә җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә
җаныбыз, без мәңге